Тапшырыбызның беренче сәламен біз Иске Зеленое авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур тулган көнен хөрмәтле якташыбыз Латыпова Әлфия Альфредовна каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Илдус Равилевич, кызлары Диана һәм Ләйсән котлыйлар. Хатын-кыз иренең дәвамы. Иратның бөтен тормышы нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткән өчен мин рәхмәтле. Фәрештә кебек матур, назлы, акыллы, күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирә белүче кешем син минем. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Кадерлем, туган көнең белән котлыйм һәм тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. Яраткан әниебез, син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа, әниебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарыңны саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниебезнең туган көне, гүзәл чәчкәгә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз гына яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап, башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Әлфия Альфредовна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, ә бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар.
şat bulu sine tingim terek bulsun sina ingim dünya şatlıkka tulasın var bulup kanatlarımız bu bəxtli şaklarımız gümürlük bulak görürsün görlep bargan işin bardan işler işin gücün bardan min bəxtli turmuşumdan ışanışlı kişin var min digene hallerden min ağır mellerden dayanırlık kişimizin var ışanışlı kişin var dayanırlık kişimizin var ışanışlı kişin var minim şunday kişin var Латыпова Әлфия Альфред кызын матур туган көн бәйрәме белән ихластан безнең тапшыру аркылы Латыповлар гаиләсе, килендәше Юлия Рамилевна, каененесе Фаил, балалары Артур һәм Айрат котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның бар теләкләренә каенанасы Мөнирә Тагировна да бик теләп кушыла. Сөекле киленем, безнең йортка килеп төшүеңә сизелмичә байтак вакыт узган. Синең хакта мин кулыннан гөлләр коела, авызыннан балдай җылы сүзләр, ә йөзеннән тик хөрмәт коела торган балам дип кенә әйтә алам. Сөеклем, бәхетең ашсын ташсын. Бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә сават-саба да юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен, без ике килендәш арасында бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле, дип дәвам итә хатны Юлия. Бик тату, Аллага шөкер, бер гаилә сыман яшибез. Бу алга таба да шулай булсын иде. Ике абый-эне мөнәсәбәте дә турыдан-туры бездән, безнең ничек аралашудан бәйле бит. Шуңа күрә аларның туганлык җебен үзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-беребезгә карыйк. Гаиләң гәзит журналларга язарлык үрнәк. Барысы да бар шикелле. Без дә һәм безнең балалар да сине нык үз итеп яратып хөрмәтлибез. Шулай шөкер кылып, бергәләп, туры юлдан атлап алга барыйк. Килендәшне көндәш диләр. Бу юк сүзләр, ышанмыйм. Мин Әлфиясез тугансыз кебек бер көн тора алмыйм. Пешерелгән бәлешләргә чакырып ала кунакка, сагындыра шат йөзләре әгәр китсә кызакка. Ирең белән балаларны үстерегез сөенеп, язмасын киләчәктә дә яшәүләре көенеп. Олы юлның тузаннары туссын искән җилләрдән, ә син рәхәт сизеп яшә алдагысы көннәрдән. Үз туганым сыман якын күрәм сине, Әлфия. Хак Тәгалә туры сүзне, төгәл сөйләүне сөя. Шуңа кабул ит бәйрәмдә иң җылы котлау сүзе. Бул шундый ук сабыр, тыйнак, авырлыкларга түзем. Кадерле Әлфия Альфредовна, якыннарыгыз Латыповлар гаиләсе юллаган җыр да нәкъ сезнең өчен яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Берһе олы берһе яшь, ядмыш юлын барлыгында булалар улар сердәш. Ике килендәш, берһе олы берһе яшь, ядмыш юлын барлыгында булалар улар сердәш. Ал якысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел юторлык һөеп туймас яр икән. Ал якысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел юторлык һөеп
туймас яр икән. Ике килендәш ирләренә шәптәләш, йырлайдар да бәйләйдар да тик уларга килендәш. Ике килендәш ирләренә шәптәләш, йырлайдар да бәйләйдар да тик уларга килендәш. Ал яккысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел йоторлык бөеп туймас яр икән. Ал яккысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел йоторлык бөеп туймас яр икән. Килендәш, икегезгә бер кәңәш, хөкемлелек һәм изгелек булмагыз тик һәр көндәш. Ике килендәш, икегезгә бер кәңәш, хөкемлелек һәм изгелек булмагыз тик һәр көндәш. Ал яккысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел йоторлык бөеп туймас яр икән. Ал яккысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел йоторлык бөеп туймас яр икән. Ал яккысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел йоторлык бөеп туймас яр икән. Ал яккысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел йоторлык бөеп туймас яр икән. Ал яккысы ал икән, ирендәре бал икән, бешкән ашы тел йоторлык бөеп туймас яр икән.